Балалар, біз сіздің білән бүгін матур жыр үйренеміз. Роберт Миңнуллин сөзлеріне, Резида Ахиярова күйіне yazılған «Яратығыз» деген жыр. Безнең бүгенге җир дәресебез бик үзенчәлекле һәм кызыклы булачак. Бүгенге дәрестә әлеге җырның киен иҗат иткән композитор Резида Ахиярова һәм әлеге җырны беренче башкарган җырчы Венера Ганиева белән бергәләп өйрәнәбез. Исәнмесез, исәнмесез. Дәресне кунагыбыз Венера Ганиева белән алып барабыз. Балалар, хәзер мин сезгә «Яратығыз» деген жырның бірінші куплетін сөйләп күрсәтәм, яме? Яратырга килдек біз бұл җиргә. Яратмаган йөрәк яна алмый. Яратмаган йөрәк йөрәк түгел. Яна алмаган йөрәк кирәк түгел. Яратмыйча безгә ярамый. Беренче куплетны җырлыйбыз. Резида Ахиярованың Роберт Миңнуллин сөзләренә язылган «Яратығыз» деген жыры минем репертуарымда иң яраткан жырларның берсе. Һәм ул озын гомерле булды. Бүгенге көнгә кадәр ул актуаль дип тә әйтергә була. Менә ул иҗат җимеше бит инде ул. Менә Роберт Миңнуллин, Резида Ахиярова һәм җырчы. Менә без өч әйтегендә мин дә бит үзенә күрә автор, мин дә бит иҗатымны, көчемне, сәләтемне шушы җырга бирәм бит инде. Менә бу бик шундый туры килдек без менә бу җырда. Без нинди мәгънәле һәм матур «Яратығыз» җырын үзләштерүебезне дәвам итәбез. Яратығыз туган илебезне, яратығыз туган телебезне, бер нигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Беренче куплетның кушымтасын өйрәнәбез. Икенче куплетны «Яратығыз» җырының композиторы Резида Ахиярова белән бергәләп өйрәнәбез. «Яратығыз» деген җыр Роберт белән без махсус яздык Венера Ганиева өчен. Яратырга килдек без бу җиргә. Бу шигырьне алгач, музыка сорый торган текст. Мин аны укый да башладым. Хәтмәле ул музыкага, минем музыка яңгырый башлады башта. Ул бик тиз язылды бу җыр. Ул сизелеп тә тора. Чөнки менә шул хәтле ул җиңел ничектер җырлана. Ул Венерага да бик ошады. Тугач та бу җыр радиода, телевизиядә бик яңгырый башлады. Бик күп вакыйгаларда, мероприятияларда яңгырый башлады. Һәм балаларга да бу бик ошады. Чөнки менә бу сүзләрнең тәрбия бирүе бик нәтиҗәле. Хәзер икенче куплетны укыйбыз. Яратулар булмый җиңел генә, күңелләрне мең кат яралый. Тик барыбер яратырга кирәк, сагышларны таратырга кирәк. Яратмыйча безгә ярамый. Икенче куплетны балалар белән бергәләп өйрәнәбез. Роберт Миңнуллин ике тугандаш республиканың сөекле улы, гаҗәеп гади, кешелекле, олы йөрәкле шәхес.
фикерне тирән итеп әйтә белүче зирәк шагыйрь. Ул үзеннән соң бик кыйммәтле иҗади мирас калдырды. Буыннардан буыннарга дәвам итүче «Яратыгыз» җыры да һәр кешенең гаиләнең яшәү девизы булып яңгырый. Роберт белән гомумән без күптән таныш идем мин, җырны язганчы. Ул Башкортстан якларыннан, Илеш районыннан. Мин Яркәйдә тудым. Бик күп нәрсә шул безнең менә иҗади дуслык булуыннан. Җырны гадәттә 2 канатлы кошка тиңлиләр. Аның бер канатына шагыйрь җан өрсә, икенче канатына композитор, башкаручысы аны яшәтүчесе. Яратыгыз җыры да әнә нәкъ шундый бик талантлы иҗади эшлекнең хезмәт җимеше. Хөрмәт Роберт Мөгаллимович, ул бик уңайлы кеше иде. Шул кадәрле ул сабыр иде. Ул ниндидер бер сүзне үзгәртергә дисәң, ул аны рәхәтләнеп, ул бер дә каршы килмидер. Шул кадәрле ипле кеше булды инде. Һәм мин менә бик инде рәхәтләнеп бүгенге көнгә кадәр бу җырны башкарам. Һәм менә мин сизеп торам инде күңелем, йөрәгем белән Роберт Мөгаллимович менә миңа шушы җырны, менә үз фатихасын биреп инде шушы җырны миңа тапшырган өчен мин бик рәхмәтле аңа. Инде икенче куплетның кушымтасын өйрәнер вакыт җитте. Яратыгыз газиз аналарны, яратыгыз газиз балаларны, бер нигә дә карамый, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Икенче куплетның кушымтасын җырлыйбыз. Хәзер мин бик шатланам, бу җырны бик күп балалар башкара. Җитди саллы җырлар, шын профессионал композиторлар җырлары. Алар барысы да безнең элеккеге җырлар, алар худсовет аша узган. Һәм менә шул җырларны мен балаларга кайтарга кирәк. Җырлар бик тәрбияли, бик каты. Телебезне дә саклар өчен. Дәресне дәвам итеп, 3нче куплетны өйрәнәбез. Яратмаган кеше яратмасын. Андыйларга яну ярамый. Яратырга кирәк Тахир кебек. Яратырга кирәк Зөһрә кебек. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган ягыгызны, яратыгыз сөйгән ярыгызны. Бер нигә дә карамый, яратмыйча безгә ярамый. Шулай бит? Без балалар белән бик күп җырлар өйрәнәбез. Ләкин бу җыр безнең күңелебезгә ятты. Бу җыр ярату турында. Ярату туган илебезгә, туган телебезгә, ярату әти-әниләребезгә, туганнарыбызга, балаларга, дусларга, ярату әнинең җылы сүзләренә, туган як матурлыгына. Бәлки күп кешеләр уйлыйдыр, бу җырны балалар аңлый алмас дип, ләкин минем уйлавым буенча нәкъ шушындый җырларны өйрәтергә кирәк балаларга. Миңа бу җыр бик ошый, чөнки ул безнең туган ил турында. Минемчә, укытучылар да балаларны өйрәтергә тырыштылар. Бу җырны яраттырып башкаралар балалар. Хәзер Роберт Миңнуллин шигыре Резида Ахьярова киен иҗат иткән «Яратыгыз» җырын бергәләп җырлыйбыз.